Психиатрик тикшерүү Джонни Бербер. Шир тарихы. Ул шәфкать туташларны үз-үзеннән чыгара белә. Безгә аңлый торган кеше кирәк. Әйтегез әле, сез Джонни белән ничек аралашасыз? Джонни белән әйбәт аралашабыз. Сез нигә сорадыгыз аны? Мин турыдан-туры әйтәм сезгә. Сезгә үзегезгә әйбәтрәк була, интернетка аны бирсәгез. Джонниның үзе өе бар, Бенни. Аның яшьтәшләре булачак. Ул аларны яратмый, 2 тапкыр китте бит инде интернеттан. Безгә бары тик яңа шәфкать туташы кирәк. Ләкин берсе дә калмады. Бүтәнсен карап чыктыгыз бит инде. Үзегез уйлап карагыз, бәлки сездән дә яхшырак кешеләр бардыр, аны карый торган. Миңа тыела, сез икегез бергә яшәгәнегезне дөрес түгелдер дип. Мин аның абые, без аның белән 12 ел буе бик шәп яшәдек. Килешеп яшәдек. Ие, әмма ләкин стресс синдром факторының киләчәген аңлата. Ул гел борчылырга тиеш түгел. Бүтән кеше борчыла. Аннан китеп булмый. Берничек тә котылып булмый. Бенни, сез аңлагыз. Мин үзем гаҗәпләнәм, ничек узак сез тордыгыз. Әмма ләкин интернетта аның бүтән мөнәсәбәтләр килеп чыгарга мөмкин. Бәлки ул тулы көн эшли дә алыр. Бу бик әйбәт урын. Аның турында табиблар кайгырачак. Мин бер кайда аны бирмим. Нәрсә булды? Полицияны чакырыгыз. Туктагыз. Стоп. Минем урамда булырга хокукым бар, офицер. Минем бүтән хокукым бар. Әйеме? Мөмкинме сезнең документларыгызны карарга? Джонни Бербер медицин документы даими күзәтүне таләп итә. Вальда, тормозларны ясый башладыңмы? Джон шалтыратты. Тапиоканы бетте ди. Полиция раслады. Чукынган икән.